Қаным, фида болсын сенің юлыңда. үсімі матор, үзі матор, Мухаммад саллаллаху алейхи ва Саллаллаху алейхи ям Мухаммад Мустафа. Қасырларының, дауырларының, бүтін низам, хэм барлығын иң балиғ шакилда бүлдіргян Нәбиләрнең дә шафағатчысы болған пайгамбарибіз. Хуш келасын бужиханға, ахлан, васахлан, мархаба, я мархаба. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن غملا وهو العزيز الغفور الذي خلق السبغ سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجغ البصر هل ترى من فطور ثم ارجغ البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهي خسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واختدنا لهم غذاب الصغير وللذين كفروا بربهم غذاب جهنم بئس المصير اذا القي فيها فوج سالهم خذنتها الم ياتيكم نذير قالوا بلى قد جاء انا نذير فكذبنا فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير فاغترفوا بذنبهم فسخقا ليسخاب الصغير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسر قولكم أو اجهروا به إنه غليم بذات الصدور ألا يغلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وقولوا من رزقه وقولوا من رزقه وأوليه النشور صدق الله الغلي العظيم سبحان ربك رب الغزة غما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين Вельхамдулилляхи раббиль ааламийн. Рахмати һәм мәрхәмәти безләргә шиксез дәрәҗәдә киң болған Аллаһ исеме белән. Аның кулында ике дөньяның патшалыгы булган Аллаһ мөбәрак һәм улух булды. Ул Алла һәр нәрсәгә кишер җетевшидер. Ул үлемне һәм тереклекне халык кылды. Йөкләмәләр йөкләп, сезне сынар өчен. Кайсыларыгыз яхшырак гамәлле икәнлеген белер өчен. Ул һәр нәрсәдән үстен һәм ярлы каушы. Ул Алла кат-кат итеп җиде күкне халык кылды. Алла халык кылган нәрсәләрдә ул шәвсүзлекне күрмәсең. Көзіңні қойтарып, күккә қарағыл. Анда берәр ярықны, кемшілікні көрерсің мі? Сұңыра, екінші қат, көзіңні қойтарып қарағыл. Әгер қарасаң, көзің арып-тарып, үмітсізленіп, кері қойтыр. Кемшіліклеріні көрмәссің. Хешіксіз дөнья күген яктыртучы йылдызлар белән зиннәтләдек һәм ул йылдызларны шайтаннарга атылучы кылдык һәм ул шайтаннарга кыздырылган ут газабын әзерләдек Дәһи рабларына карышып кафир булган кешеләргә җәһәннәм газабыдыр ул ут ни ямандыр Кәфирләр ул җәһәннәмгә ташлансалар, Анда ишек үкергән кибек яман тавыш ишитерләр һәм ул яханнам үте бик кыйнар. Ул яханнамга бер фирка солынса, ул яханнамның сокшылары, сурорлар: "Сезгә бу яханнам белән куркытыучы пайгамбәрләр килмәдеме?" дип кафирләр әйтерләр. Дөреслекдә безгә яханнам белән Прокоту ше пайгамбарлар келде дә бит. Без аларны ялганга туттук. Хәм айттык: "Аллаһ сизгә һеч нәрсә индирмәде. Сүзләрегез ялган. сіз катты саташу белән соташқан кешеләрдән башка түгелсез" дидек. Ул кәфәрләр яна әйтерләр: "Әгәр без ул пайгамбарларның хақ сүзләрен тыңлап, кабул иткән булсак, яки алар ирәткән шаригат хөкемнәрен аңлап гамәл кылган булсак, кыздырылган ут әһелләре ичендә булмас идек дип. Эш узғаш гынахларын таныдылар. Без гаепле диделәр. Кыздырылган ут әһелләренә Аллаһның рәхмәте гаят ирактыр. Һеш шиксез Күренмәгән гызапларынан күргән кибек, курқушы хак мусламаннар. аларғадыр Аллаһның ярлықавы һәм алух әҗри. Сүзләргеңне кирәк яшырып сөйләгез, кирәк аны кышкырып сөйләгез. Хеч шиксез ул Аллаһ Күкрәкләр эшендә болған уйларны бик яхшы беләдер. Айа үзе халык кылган күкрәтләрне һәм күңелләрне белмәсме? Һәм ул Аллаһ һәр нәрсәне белеме белән шырнап алучы, һәм бик нишке нәрсәләрдән дә да хабардар. Ол Аллаһ сезгә җирне йөрәргә оңай кылды. Ул җирнең ялкәсендә йөрегез, теләгән өрнендә яшагез. Һәм ул җирнең хәлал ризыкларыннан ашагыз һәм үлгәннән соң тирелеп бармак Аллаһ хузурынадыр. Жаным фида булсын синең юлыңда. Исеме матур. Үзе матур. Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Er-Rahman, Er-Rahim. Rahmatı ham merhamatı bizlarga sheksiz darajada keng bo'lgan Alloh ismi bilan. Bugun ixtiborg'izga "Jon ashiq nisha, xilqi chiqmas" degan bir rivoyatga anglatma sharh berishak biz. Bir kun yilqa qultig'inda suv Рахәтленеп йөзеп йергәндә, каршысына шоян килеп чыга. Шоян димәк кырык ишында заһәр инәсе булган урмәкүш Bu Бу шоян урмәкүше йылға, тирән һәм киң булу səбәпле йылганың икенче ярына чыга алмыша яфаланы икән. Авызы Шемасыз ашыга игән. Бақаны күргәш шәян урма көши әйтте: "Эй бақа, оркадар, Зинхар мине ялғаның икенче тарафына арканда алып чыгып куя ала" дип. саф күмелле, изгилек сөюшен. Мин Alıp çıгып куяр идемдә синнән куркам, син миңа начарлык эшләрсң, менә шагырсың дип куркам дип җавап бирә. Шуннан шаян урма күше, эй бақа багыр, Зинхар, мине алып чыгып кой. Бик ялварам. Мен синең аякларңны, кулларыңны убам. Мен дә сиңа изгилек, яхшылык эшләр мен, хатта нәсел-насабларыңны, балаларыңны да тирли деп нендей татлы матур сөзләр бар барысында тезә дә тезә. Инде саф күңелле бака бу татлы сүзләргә ышанып шаян үрмәк өчен үзенең аркасына отыртып, ярның икенче тарафына йөзеп тә чыгып та китә. Инде ярга чыгып җитим дигәндә яр кыяларына басыр алдыннан Шаян шаянлыгын итә. Ул үзенең қойрық ишендә булган зәһәрле энәсен мискин бақаның сыртына вжылдатып батырып та ала. Шуннан соң бака ах дип ыңгырашып, бу ауырту, бу әрнишкә түзәлмичә, урмак үштән китеп, ах бу не эшләвен, не өчен бу яхшылыгым өчен мондый начарлыкны миңа Нишин син дослык, кардашлык ка болай, хайанат итасын дейп, ынгыраша, зарлана мискен. Шыннан сын, шеян урмакуши болай Эй, бака, аркадаш, минем бу усалдығым тумышымнан, минем табиғатым шулай, мин бу жүнсіздіктен, бу усалдықтан хиш вас киша алмадым, хиш мұны ташлай алмадым, дейді. Қазиз <gaziz> bu бұ риваятта шындай насихатлар бар. Мұнны ашықлаганда біз шуларына көңілі бізге алырға тияш. Бұрынғы бабалар біз бұлай диганнар. Халықлы халықынан вас кишмас, жаны шыгмиша, халықы шыгмас диганнар. Курасыз, bu риваятта біздің ішін биг куб насихатлар бар. Дима күшлер арасында да шындай şayan, урмакуш холықлы, урмакуш рухлы кшылар бар. Alarga яхшылык ішлэсен, алар қара karşı нашарлык ішлэвлэр мөмкін. Дима, манды мінасабэтлерда біздар га зирак зейнли, камил ақылы сизгір булуны насихат bu бу мақал. Бу жа Гали разияллаху анху афендибыз булай диган, Әгәр дебрер берәр кişигә яхшылык эшләсәң, син үзеңне аның начарлыгыndan сакла, син аңырдан саклан дип буйрган. Көрәсез. димак, шаян урмакуш хылыҡлы кişиләр аларға ит яхшылык, көт яҙлыҡ дип дә халҡыбыз арасында таралган бер маҡал бар. Үзігізгі мағлум, дині біз Исламда изгілік, яхшылык үшлау Иң зур, иң бүйік сауаплы үшлерден санала. Сейікті пайгамбар біз Хазрати үз Мухаммад Мустафа салаллаху лайхи ба салам бұжа булайды. Сені ызламаган достынны сен үзін ызляп тап. Сенің яныңа килеп халіңни біл маушни, сен үзін барып халің біл сене бүләк кетірмесалар, сен өзін алып барып бир дейб буйра. Гурасыз, бу хадиш шарифта кишіліктілік, туганлык, қардашлык көпірлеріне бу кадар ахамияд биріла, шан кей мандый мунасабат кишілернін көңілерін жылыта. Тағда бір екінші хадиш шарифта сүйіклі пайғамбаривіз бұлай бұйра.

Шынки, мұхаббат, дұслық ол екі яқылы болсағына дәуамлы бұла. Өзігіз, аңладығыз, өзігіз, ішіттігіз, саф көңілі, саф рухлы, ізгілік сүйушен бақа, бұ шаян үрмә күшін екінші ярға шығарып құя, ләкін аңардан қора қаршы нендегі ауызлық, нашарлық алағы. Хэм, мұнда тағыда бір ахэміятлі нәрсәкей бар. Бақа, бұ урмә күшке шул жирда, шул вақытта тиішлі дарысны біра алмады. Шын ки шунди бір хикмэт бар. Вақытында, уранында, дырстыкны, ғадырлыкны яқларға, хаманы башкарға керек. Бақа, мискен, Ürmä kuşka yagızlığı өчен bir язаны бира алмады. Аңа бер дөрес дәрес бира алмады. Үзегезгә мәгълүм бу дөнья ул имтихан майданы. Кişләр үзләренә дусны, сойларга, ана иренәргә тәҗрибә итәргә тиеш. Кişнең күңеленә, дини инаннышларына күре дустык күперләрен төзү Қардашлык басмаларын түзіргәті іш. Саллаху алейка, я Мухаммад! Жаным фида болсын сенің ёлында, Исімі матур, үзе матур, Мухаммад саллаху алейхи вассалям. Саллаху Күннәрдән бер көнне Билал радиллаһу анху хәзрәти Расул саллаллаһу алейхи ва бүлмәсенә килеп, "Ас-салат, я Расулуллаһ" дип әйтте. Аңа хәзрәти Расул юкыдадыр дип әйттләр. Шулай итеп, ике мәртәбә күркәм тавышы белән "Ас-салату хайрум минан наум" диде. Бу сүз хәзрәти Расул саллаллаһу алейхи ва хуш килде. Һәр иртәнге намазда шулай азан әйтергә буйрды. Бүгенге көнгә хәтле Шул рәусчә намазга шакырубызга sünнәт булып калды.